Sensiz hayırlıdır, bütün olan kulaklar, bu yaşayıp karşı olan sözüne imenli başlar. Именлебаш авылында конференция қонақларын 20 мың шекшек белән каршылыйлар. Быел Тожетин ялчыгыл укулары Зәйдә 11-нче тапкыр оештырылды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Укуларга җыелган дин әһелләре, галимнәр танылган Тожетин ялчыгылның каберен зиярат кылдылар. Именле башлар ялчыгыл рухын бүген дә кадерләп саклый. Gözlerimde minam nurlar kimi, sama nursuz kollar gibi, jırlarımda sözler. Быелгы конференция Тожетин ялчыгыл исемендәге үзәк мәчеткә 30 ел тулу белән дә үзенчәлекле булды. Шул уңайдан Зәйдә скверда балалар иҗат коллективлары чыгышы, татар эстрадасы артистлары башкаруында мөнәҗәт тыңланды. Мәчет янәшәсендә урнашкан скверда ялчыгыл хөрмәтенә булдырылган. Үзәк мәчет юбилее белән тәбрикләү сүзләрен район башлыгы Разиф Кәримов җиткереп, 300 мең сумлык сертификат тапшырды. Уртак тырышлык белән Аллаһ йортыбыз өр-яңа заманча төсмер алды, үзенә тартып тора торган бинага әйләнде. Монда инде Татнефть җәмгыятенең ярдәме зур, Зәйгресе, икмәк кабул итү предприятиесе, башка оешмалар кулдан килгәнчә булыштылар, зәйләләр дә үз өлешен кертте. Шәһәребез мөселманнарына рухи ихтиҗларын канәгатьләндерергә барлык шартларда тудырылган. Кирәк яракларга тагал акчалата бирәбез. Фатиха хәзрәт. Татарстан рәисе каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия рәисе Марат Әхмәтов та зәйлеләрне сөенечле вакыйгалары белән тәбрикләп, мәчеткә 100 мең сумлык сертификат тапшырды. Безгә соңгы еллардагы менә бу махсус хәрби операция белән дә ил язмышы куркыныч астына килгән чорда да безгә бу очракта менә шушы кыйблабыз булышачак. Чөнки безгә бердәмлек кирәк, безгә көчле рухи тәрбия кирәк, ватанны ярату кирәк. Зәй районы мөхтәсибәтенә Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтеннән яңа машина бүләк иттеләр. Зәй районында милләт-ара татулыкны һәм бердәмлекне ныгытуга зур өлеш керткәне һәм диния нәзарәте белән уңышлы хезмәте өчен район башлыгы бердәмлек медале белән бүләкләнде. Аннан соң конференциядә катнашучылар Зәйнең Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясе эшчәнлеге белән таныштылар. Мәгърифәтче эзләре буйлап сәяхәт Кушъелга авылында дәвам итте. Шәхес тормышында бу җирлек тә зур урын алып торган. Авыл зиратында аның нәсел дәвамчылары җирләнгән. Биредәге Хәзрәт чишмәсе дә ялчыгыл нәселе хөрмәтенә булдырылган. Бу эштә Татарстан рәисе аппараты җитәкчесе Әсхат Сәфаров булышлык итә. Аның да ялчыгыл нәселеннән булуы мәгълүм. Укуларның әһәмиятле чара булуын, оештырылу дәрәҗәсенең югарылыгын республика җитәкчелеге дә билгеләп үтте. Конференцияның оештыру дәрәҗәсе елдан-ел югары, шул кадәр җитди киләләр конференцияга район җитәкчесе һәм аның командасы бик зур рәхмәт әйтәсе килә һәм бу конференция тәрбияви конференция. Без әле Тожетин ялчыгылның иҗатын, шәхесен өйрәнергә тиеш, әле без аны күп өйрәнмәгән. Ялчыгыл укулары конференциясының пленар өлеше Кушъелга мәдәният йортында узды. Тожетин ялчыгылы исеме белән бәйле чыгышлар яңгырады, тарихи истәлекләр барланды. Ялчыгылның иҗаты һаман барлана, аны яшь буынга җиткерү юллары эзләнә. Бай дини мирасны буыннан буынга тапшыруның никадәр әһәмиятле, мөһим икәнлеген һәркем аңлый. Безнең кебек янып киеп йөрүчеләр булыр микән? Ватан пәрвәрләр ансы булыр, ләкин үзебезнең менә традицияларны, халкыбызның 1000 еллык мирасын саклап калучылар булыр микән? Шик бар. Шуңа күрә тырышабыз инде, ялчыгыл укуларында үткәрәбез. Тожетин ялчыгыл гомеренең соңгы елларында Зәй төбәгендә яшәп, әдәби иҗат һәм тәрҗемә белән шөгыльләнә. Аның һәвәскәр табиб булуы, авыруларны дәвалауы да мәгълүм. Ул үзе яшәгән бар җирдә дин сабаклары укытып, халыкка дини тәрбия бирә. Пәйгамбәр саллаллаху әйткән бит, Аллаһ Тәгалә сезнең байлыгыгызга да, дәрәҗәгезгә дә, йорт җирегезгә дә карамый, ул сезнең күңелегезгә карый ди. Менә Тожетин ялчыгылның София Аллаһ ярның Сабатыл Газизи дигән китабын аңлатмаяса, ул менә кызына ди. Рисалә-и Газиза дип атала. Менә кешенең күңелен тәрбияләү, әхлакны тәрбияләү, менә шушы яктан ул бик мөһим китап булып тора. Тожетин ялчыгылның китаплары алар өстәл китабы булганнар. Яки менә бөтен тәрбияви мәсьәләләрне шушы китаптан ала торган булган, балаларны шушы аның әсәрләре белән тәрбияләй торган булганнар.
Бүгенге көндә дә ул бик зур әһәмияткә ия. Татар тарихында күренекле із калдырган шәхесләребезне, аларның хезмәтләрен искә алу, халыкка җиткерүгә багышланган шундый чаралар арта баруы куанычлы вакыйга. Нәкъ менә Таҗетдин Ялчыгыл кебек шәхесләр үз төбәгенә дан китерә дә инде. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.